Исәнмесез? Тузганаклар хәзер бик күп чыкты. Мин сезгә үзем белгән бал рецептын ясап күрсәтәм. Шәшәк кирәк, шикәр кымы кирәк, су кирәк. Мин аны иртән иртүк җыйдым бүген. Бу шәшәкләрне менә шул яшел яфраклары белән эзәргә кирәк. Аның бөтен файдасы шунда. Эзеп алгач, 350 шәшәкне тозлы суга батырырга кирәк. 2 литр суга bir зур кашык белән тоз. И шуны 2 сәгать батырып тотарга кирәк. 2 сәгатьтән соң шәшәкләрне сыгып аласың. Суыннан суы түгелә. И яңадан ярты литр су салып кастрюльгә, менә шул шәшәкләрне шул суга салып кайнатасың. Кайнатасың 20 минут. Су түгелә. Тозлы су. 350 шәшәк өстенә салабыз ярты литр чиста су. Кайнамаган сумы бу? Кайнамаган су була. Юк, кайнаган да ярый. Мин чишмә су салам. Куябыз кайнатырга. Кайнап чыкканча хәтне утны ничек булса да ярый. Катырак булса да ярый. Кайнагач әкренгә генә куярга кирәк. Булгатырга кирәкме шәшәкләрне? Кирәк. Булгатырга кирәк. Бу шәшәктән төрле настойлар ясыйлар, суланырга. Аяк сыларга бик әйбәт ул. Вареньесы бавыр белән биергә бик яхшы. Чистарта бавыр белән биерне. Балын да ясап була, вареньесын да ясап була аның. Анардан варенье да ясыйлар. Менә әкренләп кенә кайный башлады. Менә шул шәшәкләребез шул суда кайнап беткәч 15 минут яңадан сүндереп, аны су үткәнчә хәтта тотарга кирәк. Төнәтергә кирәк. Төнәткәч кенә бу шәшәкләрне яңадан сыгып алып, менә шул аның төнәткән суы кала. Шул суда кайнатыла бала. 15 минут кайнады. Хәзер сүндереп куябыз моны. Сүндерәбез и төнәтәбез. Файдалы булсын өчен аны заграк төнәтергә кирәк. Менә кичтән ясасаң, төн кунса бик яхшы була. Менә хәзер бу төн кунды. Хәзер менә бу суыннан, менә бу шәшәкләрне барсын да алырга кирәк. Төнәтмәсен менә шайтып сызып алабыз. Менә шул настойны салабыз яңадан кастрюльгә. 550 грамм булды. И шуңа салабыз 750 грамм песок. Шикәр кымы. Шикәр кымы. Менә булгатып кайнатабыз хәзер. Ут кайнап чыкканча хәтле көчле булырга тиеш, аннан соң әкренәйтергә кирәк. Нык тәмле булсын өчен, менә шул сироп эченә мин менә үзем салам лимон цедрасы и лимонның суын сыгам. Менә сарысын гына агын ләктермичә. Менә бер лимоннан чыкты менә шуның хәтле цедра. Менә шул лимонны урталыйга менә шайтып кисәбез дә. И сыгабыз сугын. И шуны яңадан салабыз. Менә хәзер кайнап чыкты. Безнең балыбыз шикәр белән төнәтмә менә бергә. Хәзер кайнатабыз 15 минут и сүндерәбез. Менә бу лимон цедрасы белән сугын салып куябыз. Шуңа лимон цедрасын салып кайнатсаң, цедрасы катып китә. Балыбыз 15 минут кайнады, 20 минут. Менә хәзер без салабыз лимонның сугын бергә цедрасы белән. Сүндереп куябыз. Менә хәзер бу балыбыз суынды. Менә мин сезгә салып күрсәтәм, нинди төстә, нинди булырга тиеш ул. Сезәргә кирәк түгелме бу балык? Юк. Сезәргә кирәк түгел бу, моны.
Бу сизелде. Монда лимон цедрасы гына езіп жүре. Бүтән әйбәсе жуганың. Менә шундый матур гына төсле, яшелле, саргылтырак бал була. Хөрмәтле хуҗабикәләр, бу чәчкәнең гомере аның кыска, хәзер инде ул бетә дә башлый. Файдаланып калыгыз, вареньесын кайнатып, настойларын ясап, файда китерсен шул чәчкәләр сезгә.